Һәр кешегә кирәкле сыйфатлар. Аллаһу Тәгалә Коръәни Кәримдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям турында шулай дип әйтә. Ул сезнең өчен иң хәерле үрнәк. Димәк, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллямга охшарга тырышу, аның сыйфатларын үзебездә булдырыр өчен тырышлык күрсәтүебезгә бик тә кирәк. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сыйфатларының берсе турында аның оныгы Хәзрәти Хәсән радиллаһу анху шулай сөйли. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям өйдә чагында нинди иде дип әтиемнән сорадым. Ул да миңа шундый җавап кайтарды. Өйдә чагында вакытын 3-кә бүлер иде. Бер өлешен гыйбадәткә, бер өлешен гаиләсенә һәм балаларына, һәм тагын бер өлешен үзенә багышлый иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өйдә вакытында Аллаһ Тәгаләгә дә, гаиләсенә дә һәм үзенә дә вакыт табырга тырышкан. Без дә аның үрнәгенә ияреп, үзебездә дә шушы сыйфатларны булдырырга тырышыйк. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә ярдәм бирсен.